Hayırlı gün исәнмесез, эфирда Канун, парламент, җәмгыять программасы. Узып баручы атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында алдагы ярты сәгатьтә бәян итәрбез. Бу атнада Фәрит Мөхәммәтшин Бердәм Россия партиясенең иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә халык белән аралашты. Аңа 2 мәсьәлә буенча мөрәҗәгать иттеләр. Ноябрь айында Орел шәһәрендә төрле стильдәге карате буенча халыкара ярыш узачак. Татарстан җыелма командасының аңа әзерләнер өчен урыны юк икән. Бу хакта әлеге спорт төренең Россия буенча студентлар федерациясе президенты Борис Белов сөйләде. Фәрит Мөхәммәтшин спорт министрлыгына бу мәсьәләне хәл итәргә кушты. Икенче проблема – Казанның Яңа Дәүләкәй урамында 1960 елда төзелгән йортка капиталь ремонт кирәк. Гызрын 86 яшьлек пенсионер Александра Синицына җиткерде. Ул ялгызы гомер итә. Йортны төзекләндерү мәсьәләсен Фәрит Мөхәммәтшин шәхси контроленә алды. Надо разобраться, если нет ТСЖ, что там 8 квартир, организуйте маленькое ТСЖ с расчетным счетом. Но его надо капитально отремонтировать. Все, договорились. Бу атнада җәмәгатьчелекне аптырашта калдырган, парламентның күп еллык эшчәнлегенә тап төшерә торган вакыйга булды. Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Хәсәнов наркотиклар сакланган дип шикләнелә. Бу хәлгә Татарстан рәисе катгый бәя бирде. Республика парламенты тарихында мондый башка сыймаслык вакыйганың булганы юк иде әле. Депутатның әлеге гамәле аның кем булуына карамастан җентекләп тикшерелергә һәм аңа хокукый бәя бирелергә тиеш дигән Рөстәм Миңнеханов. Рөстәм Хәсәновка карата җинаять эше кузгатылган. Тикшерү комитетында әйтүләренчә, полиция хезмәткәрләре депутатны Беломорская урамында туктаткан. Анда наркотик матдә салынган пакет табалар. Тик Хәсәнов аны ташлап өлгергән. Әмма полиция хезмәткәрләре бу пакетны барыбер табып ала. Хәзер тикшерү башланган. Бу атнада парламент эшчәнлеге һәм республика тормышындагы вакыйгалар турында кыскача безнең махсус сәхифә Парламент көндәлеге. Бу атнада Фәрит Мөхәммәтшин эш сәфәре белән Дагыстанга барды. Ул биредә Россиянең тарихи мәдәни мирасы дип аталган 9-нчы парламент форумында катнаша. Быел әлеге чара Дагыстан халык шагыйре Рәсүл Гамзатовның тууына 100 ел тулуга багышлана. Форум Федерация Советы рәисе Валентина Матвиенко җитәкчелегендә үтә. Аның барышында Фәрит Мөхәммәтшин республиканың халык җыены рәисе Заур Аксендеров белән очрашты. Ике арадагы хезмәттәшлекне, парламентара элемтәләрне ныгыту турында сөйләштеләр. Тиздән Казанда Татарстан Дәүләт Советы белән Дагыстан парламенты арасында хезмәттәшлек килешүе имзаланырга тиеш. Мине сорадылар, нинди инструмент таптыгыз Татарстанда, менә күп милләтле республикада шушлай һәрбер халык белән халык арасында тынычлык, аңлашу, дуслык, туганлык. Мин үзебезнең ассамблея турында, халыклар ассамблеясы турында аларга җиткердем. Безнең менә бу мәсьәләдә карашыбыз уңышлы дип. Нигә дигәндә, безнең республика рәисе бик игътибар итә бу мәсьәләгә. Россиянең тарихи мәдәни мирасы парламент форумында сенатор, депутат, министрлар, мәдәният әһелләре, төрле конфессия вәкилләре катнаша. Федерация Советы рәисе Валентина Матвиенко сүзләренчә, һәр көчле дәүләттә икътисад, куркынычсызлык мәсьәләләре кебек үк тарихи мәдәни казанышларны саклауга да зур игътибар булырга тиеш. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин оештыручыларга рәхмәтен җиткерде. Дагыстанда мәчет һәм чиркәүләрнең янәшә торуын билгеләп үтте. Мәдәният һәйкәлләренә булган шундый мөнәсәбәт яшь буынны тәрбияләү өчен кирәк диде ул. Минем уйлавым буенча, тарихыңны белсәң, тарихыңны буыннан буынга яшьләргә бирсәң, ул барыбер халыкның берләштерә, нагыта. Менә шулай итеп, матур гына итеп, күп милләтле республикалар яшиләр. Пәнҗешәмбе Татарстан Дәүләт Советына Россия президенты каршындагы Халык хуҗалыгы академиясенең Дәүләт хезмәте институты магистрантлары килде. Алар 30 кеше. Барысы да парламент эшчәнлеге кафедрасында укый. 3 көн буена алар Татарстанда цифрлаштыру казанышларын өйрәнде. Предприятиеләргә барды, Digital Week форумында катнаштылар, Иннополисны барып күрделәр. Парламентта очрашу вакытында депутатлар аларга республиканың социаль-икътисади мөмкинлекләре турында сөйләде. Академия белән Дәүләт Советы арасында мондый төр хезмәттәшлек берничә ел элек башланган. Тәҗрибә
тәҗрибә уртаклашу өчен уңай алым диләр. Татарстан, последний, особенно летний осенний период. Татарстанда соңгы берничә айда гына да дөнья дәрәҗәсендәге күләмле чаралар уза. Без Россия Президент Академиясының бер бүлекчәсе буларак Татарстандагы тәҗрибәне күреп, аны башка төбәкләргә дә тарату өчен тырышачакбыз. Чтобы, как говорят, свежий новый опыт исследовать. Казанда Бердәм Россия партиясының Татарстан бүлеге президиумы утырышы узды. Аны Фәрит Мөхәммәтшин үткәрде. Алар 10 сентябрьдә узган җирле үзидарә органнары һәм Казан шәһәр думасына өстәмә рәвештә депутатлар сайлауның нәтиҗәсе хакында сөйләштеләр. Республика буенча тавыш бирү хукукына ия гражданнарның 62% участокларга килгән. Шуларның 60-ы Бердәм Россия вәкилләрен сайлаган. Нәтиҗәдә партия теләгән мандатларның барысын да ала. Урыннар шулай ук ЛДПР, КПРФ, Справедливая Россия, Патриоты за правду, Новые люди партияләре вәкилләренә дә бирелә. Дәүләт сайтының КПРФ фракциясе вәкилләре киләчәккә эш планын игълан итте һәм Татарстан рәисе юлламасында әйтелгәннәргә карата үз фикерләрен җиткерде. Республикада бердәм дәүләт имтиханнарын бирүдәге проблемалар һәм онлайн сайлау системасы турында журналистларга сөйләделәр. Матбугат очрашуында Дәүләт думасына Татарстаннан сайланган депутат Артем Прокофьев та катнашты. Ул республикада туризм юнәлешенең үсүен ассызыклый. Узган ел Татарстанга килүче туристларның саны 4 миллионга җиткән. Мы видели, что в послании дана Раисом Республики Татарстан высокая оценка развития туристической отрасли. Татарстан рәисе тарафыннан туристлык үсешенә уңай бәя бирелде. Бу юнәлеш икътисадның бер тармагы. Безнең бит монда кара диңгез юк, шулай да туристлар саны елдан-ел арта бара. Татарстан тәҗрибәсен башка төбәкләрдә бик теләп өйрәнә. Тоже становится примером для всей нашей страны. Бүген республикада 10 меңнән артык күп балалы гаилә закон буенча тиешле җир участогын ала алмый. Алучылары да анда йорт салып күченә алмый. Юл һәм башка уңайлыклар юк. Казан читендәге Дача бистәсеннән күп балалы гаиләләр Башкала паркында митингка җыелды. Алар шәһәр җитәкчелегеннән юл мәсьәләсен булса да хәл итүләрен сорый. Хәер, бу проблема Казанга гына кагылмый. Җир мөнәсәбәтләре министрлыгында әйтүләренчә, Чаллыда 6 мең гаиләгә җир җитми, Әлмәттә 1,5 участок кирәк. Тулырак безнең алдагы материалда. Бу инде безнең булачак мунча белән гаражның түбәсенә алынган профнастил. 4 бала әтисе Ленур Сәгъдиев йорт салу мәшәкатьләре белән яхшы таныш. 4 ел элек бүлеп бирелгән 6 суты участокларына төзелеш материаллары алып килгән. Булачак йортларының нигезе генә бар. Зурдан кубып төзелеш башлар өчен юл кирәк ди гаилә башлыгы. Быел җәйкене без тырыштык инде. Менә буларын бөтенесен дә булдырырга әзәзләп, но безнең анда менә керә торган юл бер генә керә торган җир ул безнең менә шу кырга. Анда ул кешенең җирләре, ул кыйма куеп куйса, без аны керә алмыйбыз. Бүтән юл юк монда керергә. Һәм хәтта шунда да ул керә торган 90 градуслы поворот, анда бик тар и нәрсәле зур озын машиналар безгә монда керә алмыйлар. Эшәргә сулары юк, бакчага сөйбү һәм кирәк яракка куллану өчен скважина казытканнар. Шелтер компаниясе белән килешү төзегәннәр, вакытлыча яшәп тору өчен салынган җәйге йортлары электр энергиясенә тоташтырылган, мунча күтәргәннәр. Алар кебек ялан кырда яшәргә тырышучы гаиләләр сирәк. Юл юк монда. Монда юк су, монда юк газ. Безгә менә шулар бөтенесе дә кирәк. Менә шуларның юлы гына булса, кеше күп яшәр һәм монда эш тизрәк китери, тизрәк бөтен нәрсә эшләнер. Дачный бистәсе Казан янындагы өр-яңа бистәләрнең берсе. Монда күп балалы гаиләләргә җирләр бүлеп бирелгән. Менә шушы урында гына да 133 участок. Ләкин алар арасыннан бик азлар гына йорт җиткезгән, мунча яки сарай салып куйган. Калган җирләр буш торырга мәҗбүр. Хуҗалары килмәгәч, кайбер участокларны урман баса башлаган. Бу бистә Казаннан 40 чакрым ераклыкта урнашкан. Яшәр өчен урыны бик әйбәт диләр. Тик менә уңайлык булмагач күченеп яши алмыйлар. Бу проблема унлап бистәгә кагыла. Үткән елларда Казанның күп балалы гаиләләре 10 елдан артык хәл ителмәгән проблема турында сөйләргә урамга, митингка чыкты. Мы тут все-таки хотим напомнить властям, что дети – это наше будущее. Жить, развиваться, дальше продолжать свою семейную жизнь. Давайте назначим ответственного, кто будет конкретно за наши поселки отвечать и будет иметь... Без проблемаларыбызны федераль дәрәҗәдә хәл итү өчен республикадан җаваплы кешене куеп, киләчәктә эш планын булдыруны, срокларны билгеләүне, проект документларын эшләтүне сорыйбыз.
поставим сроки. Без күп балалы гаиләләргә бирелгән җирләр буенча Казан шәһәре хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Федераль закон буенча участокларны бүлеп бирү өчен муниципалитет җаваплы. Анда уңайлыклар булдыруга аларның акчасы юк. Федераль үзәктән финанслар каралмаган. Проблеманы Мәскәү белән бергәләп хәл итү кирәклеге турында Казан мэры Илсур Метшин күп тапкыр сөйләде. Понятное дело, что это не от того, что нас не слышат, понятно от того, что на все нужны большие средства, бюджетные средства, но мы очень надеемся, что они найдутся в скором будущем. Тик Мәскәүдә акча табылмады. Шуңа кайбер районнар һәм бистәләр аларны үз мөмкинлекләреннән чыгып кына шишәргә тырыша. Икенче проблема – Казан яны бистәләрендә җир җитми. Бүген Башкалада 11 меңгә якын гаилә чиратта тора. Алар өчен 2000 гектарлы участок кирәк. Кайберәүләр 8 елдан артык көтә. Программа гамәлгә кергәннән бирле Казанда 7200 гаилә җирле булган. Уртача алганда 1 елга 650 гаиләгә участок биргәннәр дигән сүз. Әгәр шулай барса, бүгенгә чиратта торучы 10 меңнән артык гаиләне җир белән тулысынча тәэмин итү өчен гади исәп белән санап караганда 17 ел вакыт кирәк булачак. Правительство Российской Федерации предпринимает сейчас ряд мер по повышению рождаемости, по улучшению демографической ситуации. Россия хөкүмәте хәзер демографик хәлне яхшырту өчен төрле чаралар күрергә планлаштыра. Балалы гаиләләр безнең җәмгыятьтә законнар белән якланган. Семей с детьми, оно все это законодательно закрепляет. Татарстанда күп балалы гаиләләргә җир бирү таләпләре соңгы тапкыр 2022 елда үзгәртелде. Хәзер Казан янында участок алу өчен чиратка басучы гаилә республикада теркәлеп ким дигәндә 5 ел яшәргә тиеш. Шунсыз чиратка куймалар. Тик бу таләпне керткәч тә җир алырга теләүче гаиләләр саны әллә ни кимемәде. Бүген чиратта торучы 10800 гаиләнең 3000-ен генә тәэмин итәргә җир кишәрлекләре бар. 7000 генә участокларны каян алып бирәсе дә билгесез әле. Парламентның 47-нче утырышында республикада түләүсез белем алуга дәүләт гарантияләрен финанслау нормативлары расланды. Алар гамәлдәге уку елына кагыла. Сүз мәктәпкәчә, башлангыч, төп гомуми, урта белем бирү учреждениеләрендә бер балага бюджеттан каралган финанслар турында бара. Министр Илсур Хадиуллин әйтүенчә, мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында бер урынны тотуның уртача бәясе елына 124 800 сум тәшкил итә. Мәктәпләрдә бу нормативлар уку дәрәҗәсенә, юнәлешенә, белем йортының төренә, белем бирү программаларына бәйле. Дәреслекләр, матди-техник җиһазлау чыгымнары да исәпкә алына. Бу безнең ел дәврендә гомумән мәктәпкәчә балалар учреждениеләре һәм мәктәпләрдәге балаларның нормативлары дигән сүз. Нормативка керә бары тик бер нәрсә. Укытучыларның, педагог хезмәткәрләрнең хезмәт хакы керә, аннан соң дәреслекләр керә һәм яңадан матди техник базасын ныгыту. Бу расходларны, бу чыгымнарны республика үз өстенә ала. Менә безнең балалар бакчалары эчендә, мәктәпләр эчендә нормативларның бәясе, аның әйтергә инде суммасы 7% артты. Бу 7% эчендә 4% ул безнең инфляцияны исәп кала, 3% Россия президенты Владимир Путинның май указларын гамәлгә ашыру өчен. Ул ел саен менә шулай артып бара 3%. Әйтергә кирәк, бакчаларда безнең 545 миллионга артса, бакчалар өчен, мәктәпләр өчен 2 миллиард 300 миллион сумга артык дигән сүз. Менә бөтенесен исәп калсак, шушы ике законны тормышка ашу өчен безнең яктан 36 миллиард сумдан артык акча кирәк. Ул безнең законда каралган. Һәм моңа каралган яңадан балаларга дәреслекләр белән тәэмин итү. Ансы аерым керә. Безнең уртача алганда бер балага 2000 сумнан артык каралган дәреслеккә. Ул безнең былтырдан шулай керде. Инде башлангыч сыйныфларга 1300 сумнан булса, зур сыйныфларга 10 белән 11гә 2000дә әйтергә кирәгәндә 586 сум. Шуңа күрә бу законнарны үтәү өчен безнең акча бар. Соңгы бер ел эчендә Татарстанда булган вакансияләр буенча эшкә урнашучылар саны 2 тапкыр кимегән. Беренче чиратта эшче һөнәрләргә кытлык зур. Республика рәисе юлламасында ассызыкланган кадрлар кытлыгы проблемасы турында Сәүдә-сәнәгать палатасында сөйләштеләр. Рөстәм Миңнеханов әлеге мәсьәләнең шешелеше системалы хәл ителергә тиеш дип белдерде һәм эшне мәктәптән үк алып барырга кирәк ди. Кадрлар кытлыгы нәрсәгә бәйле һәм бу проблеманы ничек хәл итеп була? Бу турыда алдагы сюжетыбызда.
дефицит кадров он всегда есть. Линия Заризованованың үз җиһаз компаниясе ел сайын хезмәткәрләр эзләү авырлаша барады. Бүген менеджерлардан башлап слесарьларга кадәр кирәк. Җитәкче әйтүенчә, эш бирүче читтән ярдәм көтмичә бу мәсьәләне үзе хәл итәргә тырышырга тиеш. Без кадрларны инде институт бусагасыннан башлыйбыз әзерләргә. Мин үзем институтка барып лекциялар укыйм, аларны шуннан алам. Иң яхшыларын һәм аларны стажировкага алам. Алар бездә практика үтәләр, диплом яклыйлар һәм аннары инде бездә эштә калалар. Сәүдә сәнәгать палатасына төрле оешма җитәкчеләре, министрлык һәм ведомство вәкилләре җыелды. Һәммәсен бүгенге сәнәгатьтәге зур проблема кадрлары җитмәү мәсьәләсе борчый. Соңгы елда гына да Татарстанда бер вакансиягә дәгъва кылучылар саны 2 мәртәбә кимегән. Бер эшче һөнәренә 3 кешедән артмый ди белгечләр. Шул ук вакытта күңел ачу тармагы һәм масс-медиа өлкәсендә бер урынга 14 кеше дәгъва кыла. Персоналларны эшкә алу хезмәте җитәкчесе сүзләренчә, демография кризисы, эшче мигрантларның кайтып китүләре, сәләтле яшьләрнең чит илләргә күчүләре, шулай ковид һәм мобилизациядә үз ролен уйнамый калмаган. Узган ел күп кенә оешмалар хезмәткәрләр арасында бары ир-атларына булырга тиеш дигән карашны үзгәртте. Хәзер җитештерүгә хатын-кызлар да бик күп килә, инвалидлыгы булганнар да. Үсештә булган сәнәгать оешмаларына кадрлар аеруча җитмәвен ассызыкладылар. Яңа ачылган оешмаларга эшчеләр кирәк. Мензелевскийдагы сәнәгать кластерларында меңләп хезмәткәр таләп ителә. Одно из основных действий. Әлеге мәсьәләне хәл итү юлларының берсе арендалы торак төзү. Ансыз эшчеләрне җәлеп итә алмаячакбыз. Бездәге оешмалар барысы да алга киткән, кешеләрнең дә эшлисе килә, хәтта башка төбәкләрдән мөрәҗәгать итәләр. Шуңа аларга шартлар булдыру мөһим. Кадрлар мәсьәләсен хәл итүнең тагын бер юлы ул аутсайфинг. Гади генә әйткәндә, башка предприятиедән эшчеләрне арендага алып тору. Ягъни хезмәткәр бер оешмада теркәлеп тә штаттан тыш башкасында эшли ала. Без үзебезнең инструментлар буенча кешеләрне алып кайтабыз, алып киләбез, урнаштырабыз, тормышларын урнаштырабыз, семьялары белән китерәбез, балаларын садикка кертәбез, шундый эш башкарабыз. Сәнәгатьтә кадрлар кытлыгы проблемасын хәл итү максатыннан төбәк программасын булдыру тәкъдимендә әйттеләр. Талия Миңнуллина башка илләр тәҗрибәсен кулланырга була ди. Мәсәлән, Катар, анда эшсезлек юк дәрәҗәсендә. Нельзя вот так вот тут, давайте там, каждое предприятие само, да, вот у нас там. Харышма предприятие проблеманы үзенчә хәл итәргә тиеш түгел дип саныйм. КАМАЗ аренда торагын төзи, хәер тулай торак тәкъдим итә. Булар әлбәттә барысы да яхшы, ләкин уртак төбәк программасы булырга тиеш. Финанслануы да мөһим. Квалификацияле кадрлар икътисад үсешенең мөһим факторы булып тора һәм әлеге мәсьәләне системалы хәл итәргә кирәк. Дәүләт советына еллык юлламасында Рөстәм Миңнеханов шул хакта да әйтте. Аның сүзләренчә бу эшне мәктәптән үк башлау зарур. На протяжении последних лет наблюдается тревожный тренд уменьшения численности школьников, выбирающих ЕГЭ по естественно-научным направлениям по профильной математике, физике, химии. Важно переломить эту тенденцию. Для этого нужна грамотная профориентационная работа, предпрофильное и профильное обучение с участием предприятий. Татарстан рәисе әйтүенчә, барлык өстенлекле юнәлешләр республиканың фәнни-техник үсеш программасында ачык чагылдырылган. Татарстан өчен тарихи вакыйга бу атнада булды. Казан Федераль университетының Энгельгард исемендәге астрономия обсерваторияләре ЮНЕСКОның бөтен дөнья мирасы исемлегенә кертелде. Бу турдагы карарны Сауд Гарәбстанында комитетның 45-нче сессиясендә кабул иттеләр. Татарстаннан әлеге исемлектә хәзер 4 һәйкәл бар. Бу Россиядә иң зур күрсәткеч. Казан Кремле, Борынгы Болгар, Зөя утрау шәһәрчегендәге собор һәм монастырь, Минтимер Шәймиев һәм аның командасы ярдәме белән инде ЮНЕСКО исемлегендә иделәр. Хәзер Казан Федераль университетының астрономия обсерваториясенә дә мондый статус бирелү республикада фән үсеше өчен тагын да зур адым булыр дип өметләнә галимнәр. Бүген Казанның астрономия мәктәбе бу өлкәдәге ачышлар һәм обсерваториянең яңа статусы турында без яшь галим Илһам Галиуллин белән әңгәмә кырдык. Илһам, исәнмесез? Исәнмесез. Без бу атнада шундый уңай яхшы хәбәр алдык. Безнең Казан Федераль университетының астрономия обсерваториясе ЮНЕСКО исемлегенә кертелде. Менә сез үзегез яшь астроном буларак һәм гомумән астрономия кафедрасында эшләүче кеше буларак бу яңалыкны ничек кабул иттегез? Беренчедән, бу бик шатлыклы яңалык безгә булды. Без кичкенәдән үк, мин дисәм, үзем 7нче сыйныфтан ук шушы бинага укырга йөргән идем. Беренчедән
кичке университетка төрле олимпиадаларда, конкурсларда катнашып йөргәнем. Аннан соң инде шунда укырга кирдем студент буларак, хәзер инде шунда эшлим. Безгә яшь астрономнарга бу бик шатлыклы яңалык. Беренчедән, икенчедән хәзер астрономияны популяр ясау һәм төрле галимнәрне дә чакырган монда бергә эшләргә бу безгә бик зур возможность бирә. Казан университетының астрономия обсерваториясе яшь белгечләр өчен, яшь астрономнар өчен нинди мөмкинлекләр ача? Бу төрле һәм зур база бирә. Беренчедән, мәктәптә укыган укучылар өчен безнең монда төрле кич белән фәнни занятиялар да үтә. Сез ишеткәнегез бардыр, кичке университет, шул астроклублар дигән, шунда без балаларны астрономиядан олимпиадаларга катнашу өчен әзерләйбез, төрле конференциялардан бу беренчедән. Студент өчен дисәк, без әлбәттә фәнни белем бирәбез. Беренчедән кешеләр сорый бит, ул астроном кем ул хәзерге вакытта? Күбесенчә кешеләр ялгыш уйлый, астрология һәм астрономия бер фән дигән. Ул дөрес түгел. Беренчедән, астроном ул физиканы белергә тиеш, математиканы белергә тиеш һәм информатиканы белергә тиеш. Сез үзегез күрәсез, хәзер IT технологияләр безнең республикаларда бик развиваться итә. Шуңа күрә ул өлкәдә безгә кирәк. Теге big data дигән кайчан без төрле йолдызларны без күптә күзәтәбез бит, төрле каталоглар ясыйбыз. Аларны бергә төрле объектларны табыр өчен шундый информатика ягыннан база булырга тиеш. Шундый өлкәләрне без ачыклыйбыз студентларны укытканда. Әлбәттә фән, дөньяда танылган фән белән дә без шөгырьләнәбез. Һәм бүген менә шушы фән белән кызыксынып, монда укырга килүчеләр, монда укырга килүче яшьләр күпме алар һәм аларның фәнни ачышлары дигәндә нәрсәне күз алдында тотырга кирәк? Берничә ай элек безнең коллегалар белән, чит ил коллегалар белән бергә бер уникаль йолдыз ачкан идек. Анда безнең беренчедән бер ярымлы телескоп, Россия һәм Төрек телескопы РТТ 150 дигән шул катнашкан иде. Аннан соң 5 метрлык телескоп, 10 метрлык телескоп. Әлбәттә без шушы йолдызны ачканда без спектр рентген гамма обсерваториясенең данныйларын кулланып та шул ачкан идек. Бу бер генә өлкә дисәк кафедрада, чөнки төрле галимнәр, төрле өлкәдәшләр хәзерге бит астрономия, астрофизика күбесенчә ул междисциплинарный әйбер дисәк, чөнки менә без һәр йолдызларын да күрәбез бит. Без уйлыйбыз, мин йолдыз күрдем, без йолдызларны шутлыйбыз гына дип. Хәзерге вакытта да иң якты йолдыз ул безнең Кояш. Мәсәлән, сез уйлап карагыз, без рентген диапазонда да күзәтә алабыз йолдызларны. Теге әйтәсем килми инде, үзегез беләсез, кеше больницага лекция рентген төшерәләр бит инде. Шушындый излучениене без күктә дә күрә алабыз. Шундый аспектларны безнең галимнәр дә өйрәнә. Әлбәттә, оптик ягыннан әйтәсе килә, күбесенчә безнең фәнни мәктәпне нигезе салынган булган Наилядул Штихибулин белән ул йолдызларның атмосфераларын өйрәнә торган. Аннан соң бик актив безнең төрле дөньяларның фәнни программаларда катнаша безнең РТТ дигән телескоп. Аның җитәкчесе Телефон Фаритович Бикмаев һәм без әлбәттә үзебезнең лабораториядә шул космический источник рентгеновский излучениедә өйрәнәбез йолдызларны рентген диапазонда күзәткәнне. Шуның белән нәрсә әйтәсем килә? Безнең астрономия өлкәсе шушы бинада да без хәзерге вакытта передовой фән белән шөгыльләнәбез. Илһам, менә сез үзегез Германия университетында укып кайткан кеше, анда белем алган кеше, менә шулай шуннан да менә сезнең хәзер күз аллауыгыз бар бит инде, теге бер генә яктан түгел, сез менә Казан астрономия обсерваториясенең мөмкинлекләре турында менә дөнья күләм масштабтан чыгып әйтә аласыз. Менә мөмкинлекләре нинди? Bütün аспектларны без өйрәнә алабыз. Күктәге нәрсә йолдызларны без күрәбез, төрле диапазонда. Шуңа күрә ул дөньяның астрофизикасында беренчедән бер передовой өлкәсе инде. Һәм әлбәттә нәрсә сөендерә, безнең Казан федераль университетында шундый направлениедә безнең фәнни исследованиялар бара һәм бик успешный да дисәк тә инде. Һәм беренчедән без әлбәттә онытырга тиеш түгел, без үзебез генә фән белән шөгыльләнергә генә тиеш түгел, без әле студентларны да укытырга тиеш. Һәм әлбәттә шушы безнең белемнәр, әлбәттә мин дә тырышам үземнең белемнәрне практик яктан студентларга да бирер өчен, теге фән белән шөгыльләнер өчен. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Шундый яшь галимнәр булганда фәннең киләчәге дә өметле. Шушы урында тапшырыбызны тәмамлыйбыз. Исән-сау булыгыз. Киләсе атнада очрашканга кадәр сау булыгыз.